Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Чаллы мәктәпләре яңа уку елына әзерләнә. Шәһәрнең 7 белем бирү учреждениесендә азык-төлек блогы капиталь ремонтланган. Балалар өчен җырлар, биюләр һәм мастер-класслар 24:06 йортында яшәүчеләр ишек алды бәйрәмен билгеләп үтте. Җирдәге оҗмах Ворсиннар гаиләсе үз участокларын искиткеч әкияти бакчага әверелдергән. Яхты бизәкле һәм заманча кайбер Чаллы мәктәпләрендәге азык-төлек блоклары шундыйга әйләнде. Ашханәләрдә капиталь ремонт уздырыла, аның барышында тышкы күренеш кенә түгел, җиһазлар да яңартыла. Бүгін безнең төшерү төркеме 3-нче мәктәптә булды. Плиты новые мы поставили, холодильное оборудование, электрокотел, электросковорода. Согласно санэпиднормам, у нас были замечания, мы обновили вентиляцию. 3-нче мәктәпнең хуҗалык эшләре буенча директор урынбасары Эльвира Бәйрәмова яңа җиһазларга шатлана. Алар азык-төлек блогын капиталь ремонтлау барышында сатып алынган. Һәм азык-төлек блогы үзе дә бик нык үзгәргән. Монда барысы да идәннән түшәмгә кадәр яңартылган. Безнең мәктәпкә инде 52 ел. Без бу ремонтны шундый узак итеп көткән идек. Чөнки безнең бөтен нәрсә искергән иде. Ул мебельләр инде, оборудование. Менә бу капремонт белән безнең бөтен нәрсә алышында. Мебельләр, оборудование, посуда алдык, түшәмнәр, яңа современный светильниклар куйдык инде балалар өчен. 3-нче азык-төлек блогын капиталь ремонтлау 1 июньдә башланган һәм 2 ай эчендә төзүчеләр барлык эшләрне тәмамлаганнар. Эльвира Бәйрәмова сүзләренчә, бу төзүчеләрнең, мәктәп хезмәткәрләренең һәм укучыларның, ата-аналарының уртак казанышы. Быел Чаллыда 7 белем бирү учреждениесендә азык-төлек блогы капиталь ремонтланган. По общему виду работ ведутся отделочные работы, замена внутренних инженерных сетей, в том числе электричество, инженерные коммуникации, такие как канализация, водоснабжение. Полностью заменяется кухонное оборудование, что немаловажно, потому что оно достаточно устарело уже и по технологии, и по своим физическим качествам. Мәликә Шәмсиева сөйләвенчә, мәктәп ашханәләрендә балаларның ашау һәм ризык сайлау урыннары аерым зоналар итеп эшләнгән. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда ишек алды бәйрәмнәре башланды. Кич ул 24-нче комплекста узды. Микрорайонда безнең ишек алды республика программасын гамәлгә ашыру кысаларында территорияны төзекләндерү буенча эшләр башкарылды. Тулырак безнең сюжетта. 24-нче комплекс халкы ишек алды бәйрәмен җырлар һәм биюләр белән билгеләп үтте. Агымдагы елда бу территорияда безнең ишек алды программасы буенча төзелеш эшләре алып барылды. Биредә яңа балалар мәйданчыклары, чүп савытлары, эскәмияләр урнаштырылган. Тротуарлар яңартылган, парковка урыннары саны арттырылган. Молодцы, хорошо сделали. А что тут у вас меняли, что делали новое? Новые, во-первых, всю площадку они поменяли, уложили асфальт, дорожки сделали все. Двор хороший стал. Приятно посмотреть, выйти вот с ребятишками. Бәйрәмгә шәһәр халкы өчен мастер-класслар, шулай ук уеннар әзерләнгән. Балалар оригами техникасында фигуралар ясарга өйрәнделәр, табышмаклар чиштеләр, шулай ук белезекләр үрделәр. Мне больше всего понравилось хождение на ведрах. Как тебе вообще такой праздник? Первый раз на таком празднике? Нет, во второй. И как тебе? Нравится. А что именно тебе здесь нравится? Ну, соревнования разные нравятся. И, конечно же, что дают конфеты. Бәйрәм белән котларга шәһәр мэре Наил Мәхтиев та килде. И видим, как преображаются наши дворы. Вот в вашем 24-м комплексе буквально на глазах произошло хорошее, доброе чудо. Двор стал лучше, опрятней, аккуратней, чище. Агымдагы елда безнең ишек алды программасы буенча 2 миллиард сумга якын суммага 84 ишек алды территориясе яңартылган. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. 336 квадрат метр Герат үзәге волонтерлары зур маскировка шилтәре ясаганнар. Ул һава десант гаскәрләре өчен билгеләнгән. Мондый зурлыктагы шилтәрне ничек ясаганнар, тулырак безнең материалда.
Маскировка шелтерләре өчен волонтерлар дарнит материалын кулланалар. Башта аннан зур эшләнмәләр, аннары флаглар рәвешендә кечкенәләрен ясыйлар. Вот этот галстучек одевается, то есть на основу, на сеть, и вот просто продевается. Это, наверное, самый удобный, самый легкий способ из того, что вот есть, потому что мы посмотрели, как плетут сети в первом комплексе, в 23-м комплексе, там немножко технологии посложнее. Гират волонтерлык үзәге шелтерләрне Никита Кайманов исемендәге кадет мәктәбендә ясый башлый. Кадеты, значит, на уроках технологии, в переменную, после уроков плели. У нас даже было типа сосоревнования, 2 станка, и какой класс быстрее сделает. Девочки нарезали флажки, мальчики их вплетали. 2 ай элек маскировка шелтерләре 84-нче лицей интернат бинасында үрелә башлаган. Игелекле эштә өлкән яшьтәге кешеләр, укытучылар һәм студентлар ярдәм итә. Когда я узнала, что вот здесь, рядом, прямо через дорогу плетут, я просто стала с удовольствием сюда, когда свободное время есть, приходить. Мы недавно встретили военного, который зашел в цветочный магазин, видимо, купить цветы жене. И мы, когда стали говорить, что мы плетем сети для вас, мы туда отправляем сети, а он говорит, и он прям заплакал, он говорит, а вы знаете, говорит, как ваши сети помогают? Иң зур маскировка шелтәрен активистлар 1 ай дәвамында ясаганнар. Аны 20-гә якын кеше эшләгән. Соңгы маскировка шелтәренең зурлыгы 300 квадрат метрдан артык. Аны якын арада хәрби хезмәткәрләргә җибәрәчәкләр. Шулай ук шәхси саклану чаралары һәм квадрокоптерларда җыярга ниятлиләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. Чаллылар җирдәге оҗмахның кайда икәнен беләләр. Алар аны үз куллары белән ясаган. 7 ел эчендә Ворсенер гаиләсенең гади җир участогы өчен әкияти бакчага әверелә. Аларның йорт яны участогында төрле агачлар, куаклар һәм чәчәкләр үсә. Янәшәдә беседка һәм ял итү урыннары да бар. Җәннәт бакчасында безнең төшерү төркеме дә булды. Урын Иске Ерыклы авылы, җирдәге оҗмах нәкъ менә монда урнашкан. Моны 2007 елда бу участокны сатып алган Ворсенер гаиләсе раслый. Башта бу урын гадәти генә була, әмма 2014 елда чаллылар матур чәчәк бакчасы ясарга булалар. Вера энергияле бакчаны булдыруда иң актив катнашучы да ул була. Аның җиңел кулы белән зур территория чәчәк аткан әкияти урынга әверелә. Любим мы это растение. Душой надо, наверное, ко всему относиться, как дитё это малому. Также любя и относимся, поливаем, конечно, естественно, подкармливаем это, естественно, все удобряется. Мы же сами тоже едим же, правильно? И они говорят, мы тоже кушать хотим. Но так ухаживаем. Бассейн, беседка, шарлавык, үрелгән таллар һәм хәтта менә шундый фигуралар барысы да хуҗа инициативасы буенча эшләнгән. Үзебез төзедек, но авыр дип әйтеп булмый инде. Төрлечә булды инде. Вакыт эшлейбез бит. Вакыт бик җитмәйдер. Беседканы кыш кына бар иттек урамда. Шуның өчен төрлечә булды инде. Бакчаны карарга балалары һәм оныклары ярдәм итә. Шулай ук алар бергә ял итүдән дә ләззәтләнәләр. С 31 мая моя дочка тут торчит, не вылезаем. Вытащить ее в город очень сложно. Если была бы здесь школа в деревне, где-то поблизости, она бы, наверное, вообще домой бы не поехала. Бу җирдәге оҗмах түгелме ди Ворсенер гаиләсе. Алар күңел өчен шундый матурлык тудырган. Кичләрен бакчада саф һавада алар рәхәтләнеп ял итәләр һәм самовардан чәй ичәләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Завтра в школу! Вот что мне нужно! Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход! Мне нужно все! Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Продсклад «Победа». Колбаса вареная молочная 500 грамм 119,90. Купаты шашлычные 400 грамм 139,90. Все нужное по низким ценам. Ювелирные магазины «Изумруд» принимают лом ювелирных изделий любой пробы на скупку и обмен на новые украшения. При обмене действует скидка на все золото и на все серебро, как при покупке за деньги. В «Изумруде» реально выгодно.